Башкорт телен өйрәнү өчен махсус кушымталар, туган телдәрдә хаклыгын үстерү буенча мәгариф проектлары, төрле мәдәни саралар. Булар барыһы ла дәүләт һәм республика халыклары телләрен хаклау, үстерү буенча Башкортстан башлыгы грантына башкарыла. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы дәүләт һәм республика халыклары телләрен хаклау, үстерү буенча Башкортстан башлыгы гранты иңүчесе Тамыр телеканалының директоры Гөлназ Кулхарна. Гөлназ Фәритовна, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, республиканың дәүләт һәм халыкларның туган телләрен өйрәнү, хаклау, үстерү буенча грантка дәгъва итүчеләрнең гаризаларын 17 ноябрьгә тиклем кабул итү бара. Һез инде үткән еллардагы күп кенә гранттарда иңү яуланыгыз, күптәре премьера көтүп ята һәм шуларның береһе Бишекере. Гранттар күп булмай, шуңа күрә күп дип әйтмәсен, мин һәр вакытта грант артык булмай дип уйдара көлешәбез инде. Грант ул әлбәттә бана ысынлап та тормышка ашырырга тиеш булган, шундай үзенең яшәү энергиясе булган шәп проектларны тормышка ниһаять ашыру өчен этәргес көч булган һәм уның өчен шундай мөмкинлекләр тудыра торган бик һәйбәт корал. Һәм һуңгы сорда был грантка дәгъва итүчеләрнең артуы һәм гранттарның да күбәюе ул әлбәттә безнең өчен, иҗади кешеләр өчен ул аеруча күңелле. Чөнки грант алһаң, һин барыбер эшеңдә, проектыңды күпкә яхшырак, яңа баскычта, яңа караштар белән эшләргә тырышаһың. Һәм ул җаваплылык та Һәм ул җаваплылык. Иң беренче ул җаваплылык. Ул әлбәттә бик мөһим өлеше ул грантты тормышка ашыру өчен шундай аксалата, ярдәм, финанс мөмкинлекләр, икенче яктан ул әлбәттә нык зур җаваплылык. Шуңа күрә грантка бирер алдыннан 7 кат үлчәп, 7 кат кисергә тырышабыз без. Бу безнең проектыбыз ысынлап та яңалык буласакмы, без уның менән кеше күңеленә үтеп инә аласакбызмы, һәм үзебездән шундай фундаменталь ниндәйдер бер эш калдыра аласакбызмы дип, менә шул яктан караганда, ул әлбәттә җаваплылык һәм җаваплылык. Һәм ниндәйдер касандыр тауган һәм куркыпмы, нисектер кыюлык итмәй яткан проектларда тормышка ашыру өчен зур мөмкинлек, шулай бит. Бу Бишекере касан идея касан таугайны? Дөрес әйтәһең, Гөлсемә, ул әлбәттә ысынлап та касандыр тауган һәм уны тормышка ашыру өчен акча итмәй яткан проектлар дөресен генә әйткәндә. Кыюлык бездә шөкер етерлек. Кыюлык дигәндә шул финанслар белән бәйләбез инде хәзер. Финанслар белән бәйләбез һәм безнең Бишек проектыла ул бик күп елдар элек, 6-7, бәлки 10 ел булгандыр ул. Безнең Тамырга килеп ингәне Владислав Байрамгулов дигән рәссам, ул анимациялар эшләй, шундай зур оста, Рәсәй кимәлендә зур матур эшләр эшләгән. Ул Гөлназ апай безгә башкорт бишекерләре кирәк ине, балалар башкарган. Без менә шундай колыбельная мира дигән зур бер проект эшләп йөрибез, анимацион проект. Шунда төрле халыкларның бишекерләре ингән һәм мин башкорт бишекеренең дә инүен теләрнем дип, ул безгә килде. Без уга фондта ниндәй бишекерләр булган барыһын да кырып-һепереп рәхмәтләр әйтеп тоттырып ибәрдек. Һәм менә шул вакытта миңа шул тиклем күңелгә уелып калды. Искиткес матур проект. Асып караным, ул вакытта инде байтак кына халыкларның, француз, Африка халыкларының шул тиклем матур бишекерләре анимация форматында бирелгәйне. Бишекере ул үзе иң матур ярдәм яла. Һәм улар шул хәтлем сыйфатлы итеп язылгайны. Менә тавыш яһәтеннән нык сыйфатлы ине. Һәм шул вакытта хыял яралды. Безнең башкорт телендәге бишекерләрендә менә шундай сыйфатлы итеп аудионы язып, шунда анимация эшләргә дип. Бу колыбельная мира дигән елмага безнең башкорт бишекере инмәне. Һәр хәлдә мин таба алмадым моны. Ниндәйдер сәбәпләр белән һәм шуңа күрә бу хыял тагыланыграк көсәйде. Һәм менә без ниһаять быел Әсә йөрәге әсәләр советы белән бергәләп, Гөлшат Ибраһимова белән бергәләп һөйләшеп, кәңәшләшеп, менә ошо проектка гариза бирдек һәм рәхмәт, безгә грант бирделәр. Әлеге мәлдә инде бик кызу эш бара. Бакһаң, безнең республикала, безнең Башкортстанда бишекерен кадерләгән, уның шундай тәрән мәгънәһен аңлаган, тойган гаиләләр бик күп икән. Без ягъни игълан иттек бит бу конкурста
Һәм был бесән өсті, пандемия һәм башка Мәшәкатьтәр күп сак. Нык куркайнаганда. Моңа катнашучылар булмас дип, шу үзебезнең таныштырыштарга әйтеп беттек бит инде. Һез моны ибәрһегез әле бик булмаһа вокал студияһының балаларын Лөсәйдәре исемле ибәр районнарында эшләп, шундай үзебездә бер хәйлә, запас юл әзерләгәнек. Әмма бу хәйләнең запас юлдан кәрәге тимәне. Безнең халык был идеяны күрәһең шул тиклем яңа итеп һәм күңелгә якын итеп кабул итте. Шул тиклем күп гаризалар булды. 105 самаһа 103, 105 шул сама гариза килде. Үзләренең видеолары менән ул бит авыл кешеһенә туктап видео язу өчен ул зур эш бит инде ул. Ул безгә менә Instagramга төшердең дә халдың. Безнең өчен кадимге тормыш. Авыл кешеһенә ул айрым бер зур эш булып тора. Әмма рәхмәт халкыбызга, улар бары шул мәшәкатьләр арасында ниндидер күңел күтәренкелеген табып, вакыт табып, йөрәт итеп, безнең проектка бик күп матур язмалар ибәрделәр. Һәм без унда тагы бер номинация булдырдык, бишек эшләү остаһы дигән. Был номинациялар шул хәтлем шәп агайдар, шул хәтлем шәп егетләр, әмма уларның арасында хатын-кызлар да бар. Безнең хатын-кызлар да кулларына балта быска алып эшләй беләләр икән. Менә шундай бик күңелле проект бара. Әле генә мин эфирга үтә торган бер тапшыруды караным. Аны эшләгән режиссермен Ләйсә Солтангулова, редактор Гөлназ Ишемголова шул тиклем яратып эшләйдәр. Менә уларның миңа тапшырган вакытта тапшыруды йөзләренә карайм. Йөзләр шул хәтлем нур белән бөркелә. Менә был инәйдең менә шундай язмышы, был апайдың шундай язмышы дип һөйләп барлар. Менә шул тиклем күп Һәрбер бишек үзе бер язмыштыр. Һәрбер ишек үзе бер язмыш, бишек һәм онан башка һәрбер тапшыруыбыз, һәрбер героебыз шул тиклем зур ярату менән, зур хөрмәт менән эшләнә. Шуңа күрә мөгаен халыкка үтә якындыр. Төп максат нимәлә инде? Буны ошо язмыштарда асыклау инеме, әллә ниндидер яңа бишек йырларын асыклау инеме? Ниндидер яңа йырлар белдегезме, ниндидер фольклорлар, шундай табыштар бармы? Фольклор экспедициясе дигән безнең ондай максат тормай ине. Безгә фақат бына бишек йырын яңгыратырга. Ата-әсәләрнең бит инде әлеге заманда ул йыр йырлап ултырга вакыттар юк. Бишек бәүетеп ултыруда бәлки теге архаизм дип ханайдардыр. Менә хатта минең дә 2 балам да бишектә үсмәне. Мин шуга һәман менә терһәгемдә эшләрдә булам. Нисек мин шул башым йетмәне икән, шуларга бишек асып кына бишектә бәүелтерергә дип. Чөнки халыкта был бала бишектә ятманы дигән әйтем дә бар. Әйе, менә шул юла яңына безнең арага кирип китсен. Чөнки бишектә, сәңгелдәктә бәүелеп үскән бала, ул бар икенче төрле бала була. Һәм безнең геройлар менә шуны һәрбер менә кадимге генә хүзләр белән дәлилләйдәр, аңлаталар ни өчен бала сәңгелдәктә, бишектә бәүелеп үсәргә тиеш дип. Һәм әлбәттә йырдар йырланырга тиеш. Бишек йырын тыңлап үскән бала ул ныграк була дип уйлыйм инде мин. Гөлназ Фаритовна, бuna һеҙҙең беләбеҙ, бишек йыры ул быйыл 2020 елда башҡарылған проекттығыҙ грант. Унан алда Нурбустан сериалы булды һәм унан алда тағыла Шүлгән таш. Мен шундай ҙур проекттар сығағыҙ ысынлап та грантҡа. Бына әле беҙҙең һеҙҙең менән әңгәмәне тыңлап торыусы тамашасыларыбыҙ шундай фекергә килеү ихтимал. Бына әгәр дә беҙҙең шундай тамыр коллективыныҡы һымаҡ ҙур, шундай шәп, елле проекттарыбыҙ юҡ икән, тимәк грантҡа сығып тороуҙың файҙаһы ла юҡ дип әйтеүҙәре мөмкин. Һеҙ уларға нимә тип яуап бирерһегеҙ? Мин улай тип әйтмәҫ инем, ул проекттың битендә ул мөһимлеге аның күләменән тормай. Аның эсендәге идеяһы, аның уйы, ниндәйҙер бер яңылыҡ, ниндәйҙер бер файҙа килтерә икән, тимәк уны мөмкин генә түгел, хатта кәрәк бирергә. Әлеге мәлдә беҙҙең 18 ноябрға тиклем 2 тәүлек ваҡытыбыҙ бар. 2 тәүлек 24 сәғәт 48 сәғәт ваҡыт. Шуға күрә был байтаҡ ваҡыт һәм кемдең күңелендә йөрөй, бына был проектлар ебәрһәң ине грантҡа тигән, улар фәҡәт уны тормошҡа ашырып өлгөрһөндәр дип мин саҡырам. Ҡурҡып торорға түгел. Беҙҙә бына шул кәрәкмәгән тыйнаҡлыҡ, минекен асарыраҡ, уныҡы яҡшыраҡ дигән бына шундай кәмһенеү тойғоһо ул берҙә генә яҡшыға илтә торған әйбер түгел. Һәм ғөмүмән туған телде үҫтереү, һаҡлауҙа ҙур һәм бәләкәй проекттар булмайҙыр. Ҙур һәм бәләкәй эштәр булмайҙыр, шулай бит. Ваҡ сөйәк эштәр булмай. Нимә генә эшләһәк тә, ул бына тамсы йыйылып диңгеҙ хасил була бит. Шуның күк, әгәр дә беҙ бәләкәй генә проекттар менән туған телебеҙҙе үҫтерергә, һаҡлауға хеҙмәт итәбеҙ икән, тимәк, киләсәгебеҙ беҙҙең ышаныслыраҡ буласаҡ. Һәм был грант башҡорт теле, дәүләт телдәре һәм Башҡортостан халыҡтарының телдәре үҫтереүгә йүнәлтелгән грант бит инде. Шуға күрә башҡорт телендә һәм башҡа телдәрҙә әгәр дә теләктәре бар икән халыҡтың, тултырһындар, ебәрһендәр. Ул ысынлап та ул реаль әйбер.
үзеңдең эшең өчен, үзеңдең проектың өчен аксалата ярдәм алып, шуны тормышка ашыру. Без моны тамырман һәр вакытта бер вакытта сикләп тормайбыз. Без фестивальдәргә ибәреп торабыз, без федераль фестивальдәргә ибәрәбез, халыкара фестивальдәргә ибәрәбез. Без төбәк канал итеп тормайбыз. Чөнки анда барыбер, әгәр дә һинең эшең, әгәр дә һинең ниятең, әгәр дә һинең фикерең зур икән, кешелеккә хезмәттерле икән, димәк ул барыбер баһа аласак. Шуңа күрә бына шу эске тыюларны ситкә куеп торырга ла, бына минең уем бар, минең ниятем бар дип компьютер алдына ултырырга ла, бөтә документация ул электрон вариантта эшләнә. Бу гранттың сайтында, ВКонтакте, бәйләнештә һәм башка социаль сетьләрдә барыһында ла тулы мәгълүмат бар, унда ничек тултырырга дигән инструктажы ла бар. Шуңа күрә минең уемса 2 тәүлек вакыт бар, 17 ноябрьгә тиклем мөмкин. Һәм шулай тапшырыбызга еш кына гранттар буенча тапшыру эшләйбез һәм унда тамашачыларыбыз шылтырата. Бына без олы яшьтәге кешеләр без электрон системалар белән эшләй алмайбыз дип бына тагы бер кәртә куела инде. Мөмкинлеккә бына шул вакытта нинди ресурс үзәкләргә мөрәҗәгать итәргә мөмкин үзеңнең идеяңды yetkерү өчен. Бәлки һезгә мөрәҗәгать итәргәләр. Мин үземә унда йөкләмә алмас идем, чөнки безнең үзегез беләһегез. Эфир һәм башка эшләрне күптәр, әмма ресурс үзәктәр бар. Ул Ямагат палатасы эргәһендә лә һәм бына бу фондта ла Люция Улуева үзе улай грантты ничек тултырырга дигән шундай ярдәм буенча еш кына үзе туры эфирләргә сага. Шуңа күрә күзәтеп барһыннар. Әлбәттә бөтенләй интернет белән куллана белмәгән, интернетка якын килмәгән кешеләр өчен авыррактыр. Әмма ул өлкән кешеләр янында яшьләр бар да, уларның балалары бар, уларның yeğenләре бар. Минеңсә, һәрбер яшь кеше ниндидер эшкә кушылып, ниндидер файда килтерергә әзер тора дип уйлыйм. Шуңа күрә менә сайтка инеп каралар, унда барһала билдәле. Катмарлы һәм ниндидер башкармаслык эш түгел димәк. Ул тотынмаган акта без әйтәбез дә инде, күз курка, кул эшләй дип әйтәбез бит инде. Шуңа күрә куркып торырга кирәкми. Тотынһаң, ул ялап кына, ул бер кемдә кеше эшләмәслек эш түгел. Һәм уңыштар теләйбез барһына ла шулай бит. Тагы ла бер тапкыр иткәртәбез тамашачыларга 17 ноябрьгә тиклем дәүләт һәм республика халыклары телләрен үстерү хаклау буенча гаризалар кабул ителә. Республика башлыгы грантына үзегезнең тырышлыгыгызны, кыюлыгыгызны халып, өйрәт итегез, сыгыз дип. Менә сайтымда һезгә әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Уңыштар теләйбез киләсе елда ла гранттар буенча. Мугаен сыгаһыгыз да шулай катнашаһыгыз бер конкурста. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, без Тамыр телеканалы директоры Гөлназ Кулһарны белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.